أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Muhtaram aziz qardaşlarım, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Bütün g'alamni yo'qdan bar qiluvchi, tarbiya qiluvchi Rabbimiz subhanahu va taologa hamd sana maqtovlarimiz, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillarimizning turidan chiqqan salovat sharifalarimiz bo'lsa edi. Muhtaram aziz qardaşlarım, biz o'zimizning tafsir darslarimizni davom etamiz. Bugun biz sizning bilan Takasur surasining tafsiri bilan tanışırız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamun ilmal yaqin. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Tekasür suresi 8 ayetten tura. Ham ol Mekke şehrinde nezil etile, yani indirile. Tekasür degen söz ol jiyu, kübeytu mağnasındadır. Allah subhanahu ve teala şu sureni tübendegişe başlay. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür. Yani dünya malın kübeytu, jiyu bilen maqtanışularığız sizni ahiret için kerek bulgan g'amallardan g'afil qildi. Aldadı, mahrum etdi, deb ayta Allah subhanahu va taala. Sizni iroq qildi Allah subhanahu va taoladan. Tafaxur, ya'ni maqtanuvlar, shu mollar bilan, bolalar bilan Alloh taolo bergan. Ham shu mol, ham bolalar sizni Alloh subhanahu va taoladan, ham oning tog'atidan, g'ibadatidan yiroq qildilar. Ham oxiratga azirlanuvdan mahrum qildilar. Kishi dunyo ortidan chopib, dunyo moli ortidan chopib, ham bolalar deb yashab, qizg'anishga qarshi Alloh taolaning tog'atidan, g'ibadatidan ham aning qo'shqanlaridan yiroq keta. Ham haromga duchor bo'la. Rabbimiz subhanahu va taolo mana shu Qur'on Karim kitobida Al-Imron surasida boshida o'q bizga shunday bir g'ibrati oyat ayta: Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa deb boshlana bu oyat. Zinnatlantirildi sizga, ya'ni kishilarga xotin qizlarni shahvat ila yaratuv. Albatta qaybir g'alimlar ana zinnatlantirildi shayton tarafidan deb aytalar. Ya'ni kishilarning ko'zlarina, kishilarning nafslarına yaroqli bo'ldi. Ham bu o'zina ko'ra bir fitna deb aytirga kerak. Alloh taolo shulay siniy kishini. Mana bu dunyoda Alloh taolo bizga ularni ziynatlantirdi. Ham val banin val qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fidda. Ham sizga narsa ziynatlantirildi? Bolalarınız, bolalarni siyu, Артыгы белән. Шул кадәр каты итеп сөю, хәтта шушы балаларыгыз сезне үзегезнең динегездән, Аллаһ Тәгаләнең гыйбадәтеннән ваз кичтерүдә бер сәбәпче булдылар, ди. Ягъни Раббыбыз Субханаху ва Тааля үзе әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, бүтән аятта я әйюһәлләзина аману ла тулһикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикрилlah. Сезнең балаларыгыз һәм дә малларыгыз, балаларыгыз һәм малларыгыз Аллаһ Тааляның зикреннән ваз кичтермәсен, диде. Аллаһның зикреннән тыймасын, диде. Ва ма яфъал залика фа улайка хумул хасирун. Кем менә шушыңа дучар була, кем балалары һәм балалары маллары аркасында Аллаһның юлыннан ваз кичә икән, зикрдән ерагая икән, намазын ташлый икән, яки намазын әйтергә кирәк, кичектереп укый икән, алар хәсрәттә булучылар, алар югалтучылар, ди Аллаһ Субхану Тааля. Гыймран сүрәсендә дә Аллаһ Тааля әйтте, зиннәтләндерелде сезнең нәфесләрегез өчен мал, балалар, хатын-кызлар һәм нәрсә ди Аллаһ Субхану ва Тааля? Миназ-захаби вал фидда, алтын һәм көмеш диде. Шул ук мал дип әйтергә кирәк инде аны. Вал хайлул мусаввама вал ан'ам вал харс. Сезгә ди матур атлар, матур-матур атлар сезнең өчен бизәлгән диде. Хайваннар һәм менә кешенең көтүендә бик төрле хайваннар була, сарыклар, сыерлар, дөяләр. Алар бөтенесе дә кешенең бер байлыгы һәм кешеләргә ул бизәлгән диде. Ризык өчен дә, сөте дә бар аның, һәм башка ите дә бар аның, һәм башкасы да, бөтенесе өчен дә Аллаһ Тәгалә менә шушы хайваннар белән бәйләгән. Һәм сезгә бу бизәлгән сезнең өчен диде. Һәм әйтергә кирәк, вәл харс. Ул нәрсә сез үстерәсез? Нәрсә сез чыгарасыз менә җирдән? Бәрәңгесе булсын, яшел, яшелчәләре булсын, һәм башкалар, һәм башкалар, алар бөтенесе сезнең өчен. Һәм алар бу дөнья өчен үзенә күрә бер зиннәт һәм ул бизәлгән. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Залика матаул хаятид дөнья. Бу менә бу дөньяның менә бу бизәкләре, зиннәтләре. Бу дөнья өчен генә һәм ул вакытлыча гына, ди Аллаһ Тәгалә. Валлаһу индәһу хуснул мааб. Ләкин тормышның иң гүзәле, иң хәерлесе һәм бакыйлысы һәм мәңгесе һәм беркайчан да тәмамланмый торган тормыш ул ахирәт тормышы. Менә нәрсә Аллаһ Тәгалә тарафында ахирәт ди Аллаһ Тәгалә. Мәңгелек. Бу сезнең өчен менә бу дөнья фанилегеннән хәерлерәк дип әйтә Раббыбыз Субханаһу ва Тааля. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтте, дөнья малын күбәйтү белән мактанышуларыгыз сезне Аллаһ Тәгаләдән гафил кылды, алдады, махрум итте. Ахирәттән ерагайтты. Ләкин бу мәсьәлә, менә бу проблема озак дәвам итәчәкме? Аллаһ Тәгалә әйтә, хәтта зуртумул макабир диде. Үз үзегезне каберләрдә күргәнче дип тә тәрҗемә кылалар. Яки хәтта үлеп кабергә кергәнегезгә хәтлек алдануыгызны дәвам иттерерсез диде инде. Нәрсә дигәнне аңлата бу җәмәгать? Менә бу дөньяны куу дәвам итәчәк сез кабергә кереп үзегезнең үлгәнегезне аңлаганчыга кадәр диде. Зуртумул макабир дигән сүз зияратул кубур кинаятун анил маут, бу үлем турында бер хәбәр дигәнне аңлата. Бер этәргеч. Үлгән кешегә дә әйтәләр, кад зара кабраху, каберен зиярат кылды дип. Шуңа күрә үзенең каберен зиярат кылганчы, үз үзен кабердә күргәнче, ягъни мункар белән нәкир килеп сорау бирә башлыйлар. Кешенең тәненә җан кире кайта сорау алганда. Кеше үз үзен кабердә күрә. Менә шунда кеше аңлар дөнья мәңге түгел икәнлеген. Шунда кеше аңлар дөньядагы булган маллар, байлыклар иң мөһим нәрсә түгел икәнлеген. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Иза мата ал-абду инката'a куллу амалуху илля мин салас." Кеше үлгән вакытта аның бөтен гамәлләре тукталыр диде. Ягъни гөнаһ та язылмас, савап та язылмас диде. Илля мин салас, өч нәрсәдән кала диде. Ул да булса, беренчесе садака җәрия, бетмәс, төкәнмәс, агып торган садака. Кеше китап язып калдырган, хәерле гыйлем калдырган, яки агач утыртып калдырган, яки күпер салдырып калдырган. Ләкин кешеләр моның белән файдалана, мәчет төзеп, мәдрәсә төзеп калдырган. Кешеләр моның белән файдалана һәм аңа үлгәч тә аңа әҗере барып тора. Һәм гыйлем калдырса, хәерле гыйлем калдырса, һәм валадун салихун яд'у ла, ягъни хәер дога кылучы бала калдырса диде. Бүтән бер нәрсә дә ярдәм итми. Кабер дөньясында да, ахирәттә дә. Менә шулар. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кешене ахыргы юлга озатырга өч нәрсә чыга диде. Өч әйбер. Малы, гамәле, туганнары диде. Берсе калыр, икесе кайтып китер диде. Малы кайтып китер, туганнары кайтып китер. Гамәле аның белән калачак. Кеше менә шушында аңлар, монда гамәл кирәк иде дип. Монда ике рәкәгать намаз, монда ике сүз субханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, мәшәаллаһ дигән сүзләр кирәк булганын аңлар, ләкин соң булыр җәмәгать. Менә шушы көнгә әзерләнсәк иде. Раббыбыз субхана ва тааля әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тtakуллаһа вәл таңзур нафсун ма каддамат лигад." Адәм баласына Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итеп әйтә, мөселман кешесенә әйтә Аллаһ Тәгалә: "Әй иман китергән бәндәләр, ди, Аллаһтан куркыгыз. Аллаһтан куркыгыз. Иртәгә нәрсә әзерләгәнегезне карагыз, диде. Җәмәгать, нәрсә әзерләдек без иртәгәсе көнгә? Бик зур сорау. Нәрсә белән кайтачакбыз? Нинди багаж белән кайтачакбыз Раббыбыз каршына? Кайчан без тулысынча дөньяга, дөньяның мәшәкатенә, шөгыленә, малына, балаларына чумганбыз икән. Кая Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез фақат берәр авырлык килсә генә, операциягә кирәк, кирәк булса керергә мәсәлән, яки баш белән каядыр бәрелгәнче Аллаһ Тәгаләне искә төшермибез. Ә болай дөньяны куабыз да куабыз, куабыз да куабыз. Соңыннан Аллаһ Тәгалә әйтә, хәтта зуртумул макабир, кабергә эләккәнче шулай дәвам итәчәк инде. Шулай әйтәчәкбез инде без. Вакыт юк, хәзрәт, борчыма, баш катырма, намаз укырга вакыт юк әле дип әйтергә без оста. И шулай дәвам итәчәк ул кабергә эләккәнче. 80% каберстанда карасагыз, Теләсә нинди зиратка керегез. Шәһәрнекенәме, авылыныкынамы, 80% шунда вафат булучылар яшьләр. Алар да карьера төзергә теләделәр. Алар да матур булганнар. Аларның да ниндидер бер максатлары булган. Алар да дөньяның нигъмәтләренә омтылдылар. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля күрсәтте. Үлем теләсә нинди вакытта, теләсә нинди яшьтә килә ала һәм бездән рөхсәт сорамый, җәмәгать.